Бөтен изгелек М хәрефе белән башлана. Ничек? Мин әйтәм, бик тә гади. Милиционер, мулла, министр, МВД. А при чем МВД? Мин әйтәм, мир вашему дому. Так, МВД, значит, мәчет, михраб, Мухаммад, Мекка, Медина. Мин әйтәм, җиттеме? Юк, ди, безнең тулысы белән аңлап. Мин әйтәм, Мекка, Медина, Москва, Милосердие, Миниханов, Минтимер, Метшин. Бар шулай дигәч сразу туктыйлар. Дөрестән дә М хәрефе бик тә, ну, ничек әйтим инде, мөлаем, мөләлекнең бер билгесе. Мәхәббәт сүзе дә бар. Мәхәббәт тоже шулай. Бөтен изгелек М хәрефеннән Мин башлана. Мәхмүт улы буларак моңа Менә ул да- кушылам. Һәрберегез дә үзегезнең буыннарыгыздан эзләсәгез, һәрберегездә дә М, берегездә дә М хәрефе бар. Бусы инде порядка шутки.